Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Сез Татарстан Яңа гасыр телеканалында мин тапшыруын карыйсыз. Бу атнада героиня булмаячак. Чөнки сезне Яңа ел чыгарылышы көтә. Ә бу нәрсә дигән сүз? Бизәлгән чыршы, табын, мин тапшыруның дус зур командасы һәм бу сезонның иң истә калган мизгелләре. Ярты ел вакыт сизелми дә узып китте. Мин тапшыруының өченче сезоны нәкъ менә сентябрь аенда старт алды. Пандемия белән бәйле рәвештә килеп чыккан чикләүләр аркасында тапшыру ярты ел эфирга чыкмый торды. Бу вакыт эчендә тапшыру редакциясенә йөзләгән хатын-кызлардан хатлар агылды. Тапшыру кайчан чыга башлаячак? Нигә һаман мине чакырмыйсыз? Күптән хат язган идем. Минем тапшыруга бик-бик нык эләгәсем килә ише хатларыгызны без күрдек, укыдык һәм күңелгә үтеп кергәннәрен яңа сезон тапшыруына сайлап алдык. Сентябрь аена беренче тапшыруларны әзерләп бирер өчен мин тапшыруының командасы җәй көне үк эшкә кереште. Хатларны уку, героиняларны сайлау, аларны тапшыруга чакыру, Казанның иң яхшы матурлык салоннары, кием кибетләре белән эшчәнлек алып бару. Ярты ел эчендә тапшыруда бик күп нәрсә үзгәрде. Тапшыруның тышкы кыяфәте, тапшыруның ахыры, хәтта тапшыруда эшләүче белгечләр командасы да үзгәреш кичерде. Әйдәгез тизрәк команда янына. Сәлам! Сәлам, Сәлам, привет! Хәлләр ничек? Барысы да әйбәт. Сине генә көтәбез. Утырасыз, җыелыштыгыз. Менә ул мин тапшыруның командасы. Илназ, үзеңә бирсәң чәй. Ясадым бит мин күпме эшләргә. Илназ ул һәрвакыт безне, кызларны кайгырта, чөнки ул безнең гаиләдә мин тапшыру командасында бердәнбер ир-ат. Илназ Кадыров белеме буенча журналист егет инде 15 елдан артык матурлык индустриясендә хезмәт куя. Илназ Казанның иң яхшы чәч һәвәсләре исемлегендә. Ул башкалардан татар телен камил белүе һәм хатын-кыз психологиясен яхшы аңлавы белән аерылып тора. Тапшыруга килгән һәр героинялар белән уртак тел табып, аларның эчке дөньясын белгәннән соң гына чәчләрен үзгәртү эшенә тотына. Илназ ул чәчләрне кардиналь үзгәртә ала. Нәкъ менә олы яшьтәге хатын-кызларның чәчләрен. Алар бит теге кат-кат буялган, бордо төсеннән арындыра ала, кара төсләрдән яхшы чыгарасың. Бу инде Илназ, бу эш тәҗрибәсе белән дә бәйледер, әйеме? Син ничә ел эшлисең әлеге өлкәдә? Мин бу өлкәдә 13 ел. 13 ел эшләү дәверендә, әлбәттә, миңа инде теге үз-үзенә ышаныч дигән әйбер килде. Чәчләрне дәвалау яки чәчләрне үзгәртү белән генә эшләмим. Аларның әлбәттә инде эчке дөньяларын, аларның ниндидер характерларына, ниндидер тәртипләренә, тәрбияләренә дә ниндидер йогынты ясарга тырышам. Миңа менә бик ошый ул. Ә инде ул һәрвакыт үзгәреп торырга кирәк, әйме? Чөнки безнең менә дөнья алга бара, шундый тиз-тиз-тиз бөтен нәрсә алмашынып тора. Шул ук вакытта чәчнең төсен дә үзгәртергә кирәк, стрижканың, чәчләрнең киселешен дә шулай һәрвакыт үзгәртеп торсаң, инде ул күңелгә рәхәт, әйме? Шундай бер төрлелектән туясың бит инде ул. Ул ниндидер яңалык өстәү бит Бигрәк инде. тә хәзер бит инде дөнья хәлләре теге бик игътибар итсәң сөенечле түгел, һаман елап, зарланып кына утырырга кала. Шуңа күрә без үзебез барысы да үзебездән тора. Тирә-юньне теге матурлау, ямьләндерү үзебездән генә тора. Шуңа күрә дә бар бит менә хатын-кызлар, әйме, гомумән дә бизәнеп карамаган хатын-кызлар. Алар белмиләр бизән. Килешми, килешми, куркалар нәрсәдәндер, әйме, гомер буе чәчләрен үзгәртмәгән хатын-кызлар. Хатын-кызлар, курыкмагыз. Ул бит бер теге үзеңне селкетеп җибәрү кебек, әйме? Гомереңдә бер генә булса да матурлык салонына барырга кирәк. Ну, мин бик минимумын әйттем инде. Әлбәттә, хатын-кыз үзенә акча тыгарга тиеш, әйме? Үзенә анда белгечләргә барып торырга тиеш. Ну, ничек әйтергә ярамый теге. Минем акчам юк, минем аңа акчам җитмәячәк дип. Алай дип уйласагыз, җитмәячәк һәм булмаячак. Һәрбер хатын-кыз үзенә бүлеп бирергә тиеш, шулай бит? Сыер савучы без тегенди, безгә нәрсәгә үзгәреш, безне монда китермиләр, Әйе, бер дә дөрес түгел бу. чакырмыйлар дип, шундый сүзләр дә йөри бит инде. Шул әйткәнемчә, үзеңнән тора барсы да. Әгәр дә үзгәрергә телисең икән, шундый искиткеч гүзәл дәрәҗәдә йөрергә мөмкин. Фәридә. Бу синең эмоцияләрең. Нәрсә диярсең? Ай, бу бит мин түгел. Менә Лилия сөйләп кит әле, безгә бик күп хатлар язалар. Менә без бер кашын да бүлмибез. Бу монда эшли икән, бу тегендә эшли икән, бу авылдан икән, ой, ә бу шул шәһәрдән икән, бу кияүдә икән, бу кияүдә түгел икән, бер кашын да бүлмибез. Ни өчен без дип әйтәм, чөнки Лилияне бәлки әле теге белмәүчеләр бардыр. Кадр артында эшли торган иң җаваплы кешеләрнең берсе, командабызның бер вәкиле, редактор, хатлар белән эшләүче кешебез Лилия Кадырова. Әлеге хатлар арасыннан нәкъ менә сезне сайлап алсыннар өчен бар тик өч кенә бәләкәй киңәшне, лайфхакны истә тотырга кирәк. Бу беренчесе, ул сез үзегезнең күңелегезне без сезне ишетерлек итеп язып җибәрергә кирәк. Үзегезнең күңел халәтегезне. Буй, вес шуның хәтлек дип кенә түгел, минем катнашасым килә. Ни өчен, сез кем, сез нинди, нәрсәләр яратасыз, нәрсә турында хыялланасыз, нәрсәләр өчен борчыласыз. Менә сез эшегездә ул нинди, бәлки сезнең нинди икәнегезне әле күршегез дә белмидер, име, иптәшегез дә белмидер. Менә языгыз безгә сезнең нинди булганыгызны, нәрсә турында хыялланганыгызны, ни өчен үзгәрергә теләгәнегезне. Һәм иң мөһим фактор инде бүгенге заманда аккаунтларыгызны, телефон номерыгызны һәм фотосурәтләрегезне. Чөнки бик еш кына шундый матур эчтәлекле хатлар, ләкин киредән элемтәгә керү бик авыр. Ягъни кеше бәлки кайбер профессияда ул атнасына бер генә керәдер үзенең почтасына, аңлашыла, без моны аңлый алмыйбыз, ләкин без теге без әйдә килегез дип бер атна җавап килмәгән очракта без кызганычка каршы инде мәҗбүр без икенче героиня сайларга, һәм менә бер атнадан ул героиня килеп чыга, ә тегендә инде эш башкарылган, бу героиня килгән һәм ниндидер авыр үпкә тойгылар кала. Шуңа күрә барысы да тәртип булсын өчен, зинһар өчен фотоларыгызны, үзегез турында ачык хатны һәм телефон номерларыгызны язырга онытмагыз. Шуңа күрә, хөрмәтле хатын-кызлар, әгәр дә безнең тапшыруга килергә телисез икән, хатларыгызны менә бу адреска юлларга кирәк. Менә хәзер экранда адрес чыкты. Әлеге адреска хатларыгызны көтеп калабыз. Ни өчен тулы вариант сорыйбыз? Менә үзегез турында тулы итеп сөйләгез. Нәрсә белән шөгыльләнәсез, нәрсә яратасыз, нәрсә яратмыйсыз, тормышыгызда нинди вакыйгалар булды дип. Чөнки ул безгә сезне белер өчен, сезне гомер үзгәртер өчен кирәк. Хәтта кием сайлар өчен генә дә, менә Лилия хәзер минем әйткән сүзләремне исбатлар, кием сайлар өчен генә дә, образ булдырыр өчен генә дә кешенең эчке дөньясын белү һәм тою кирәк. Лилия Исмәгыйлева, Казан, Мәскәү стилисты, фэшн-блогер. Үзе матур, киеме матур, зәвыгы югары. Лилия Казанның иң танылган стилистларының берсе. Ул чиста, матур итеп чын татар телендә сөйләшә. Героиняларыбызны бер тапкыр күрмәгән килештә, аларның хатларын укыганнан соң, тормышлары белән танышып, параметрларын сораганнан соң, аларга килешле образлар барлыкка китерә. Һәрберебез теге чәч төсен дә үзгәртү, киемне үзгәртү, алар барысы да безнең эчке халәтебездән тора. Ул безнең үсәбезме, без юкмы, бер җирдә генә торабызмы, үзгәрергә телибезме. Шуңа күрә менә миңа теге хатлар җибәргәндә, менә минем үзгәрәсем килә, мине ничек киендерәсез, миңа әлбәттә ул кеше белән я күрешеп сөйләшү кирәк, яки аның күңелен белү кирәк. Күңелен белгәндә миңа инде күпкә аңлашыла. Сары төскә киендергәнме, аның хәзерге күңел халәте теге кояш кебек балкып тора торган вакытмы? Әллә инде ул кеше кара киемнән йөреп, аңа әз генә яктылык биреп җибәрергәме? Теге минем весым шундый, авырлыгым, минем буем дип кенә алай берничек тә булмый. Күрсәткәч алар аңлыйлар. Әйе, менә бу аларның үзләренең киеме шикелле, теге икенче тән шикелле күренә башлый аларда. Шуңа күрә миңа калса, ул һәр кешенең, безнең һәрберебезнең киенү рәвеше, киенү, нинди трендларга без игътибар итәбез, кайсы мода безгә якынрак, ул һәрберебезнең аерым бер яшьтә, аерым бер халәттә кабул итә ала торган момент. Чынлап та менә ничектер шулай туры килә, кайбер кешенең энергиясен дип әйтимме, без хат аркылы тоябыз, әйме? Менә бу ачык кеше, менә бу чынлап та килергә тели дип теге. Алайса кайберәүләр язып җибәрәләр, минем чәчемне кистерәсем килә. Һәм бизәнеп карыйсым килә. Рәхим итегез, салоннар күп, безгә икенче төрле хатын-кызлар кирәк. Ә менә бизәндергәндә, Римма, син нәрсәгә игътибар итәсең? Сиңа бит күбрәк безнең лифтинг макияжлар эләгә. Римма Саматова, йолдызлы визажист. Бизәндергәндә ул зур игътибарны кашларга бирә. Лифтинг макияж буенча белгеч. Римма безнең тапшыруга әле 3нче сезоннан гына килеп кушылган белгеч. Ул олырак яшьтәге хатын-кызлар өчен лифтинг макияж ясау остасы. Ягъни җыерчыкларны ассызыкламый, битне тональ крем белән өсте-өстенә буямый гына җиңелчә яшәртә торган мейкап ясый ала ул. Яңа тенденцияләр яңа елда киләләр. Менә Бик кайнар, бик матур тенденция безнең ул сочный натураль макияж губ. Шуның өчен блесклар, помадалар, натураль карандашларны аларга зур игътибар бирергә кирәк. Но тагын менә Гөлназда тагын бер шундый нык тенденция булыр. Яңа елда ул блеск күзләрендә һәм стразалар. Шуңа яңа елда менә шундый макияж белән, әйе, шундый макияж белән чыгарга була. Яңа ел макияжы турында ишеттегез, ә менә яңа елда нәрсә киергә, нинди киемнәр актуаль. Әйдәгез бергә хәзер кибеткә барып кайтыйк. Яңа елны нинди киемнән каршы алырга? Иң мөһиме бәйрәмнән соң да киеп була торган киемнән. Ялтыравыклы, күперенке күлмәкләрдән яңа елны каршы алу заманы инде артта калды. Хәзер без көндәлек тормышта да, бәйрәмдә дә киеп була торган актуаль модельләргә өстенлек бирәбез. Әйдәгез шуларны күрсәтик, сайлыйк. Нинди генә төсләр юк, игътибар итегез свитерларга. Төрле төсләрдә сары, яшькелт, көрән төс. Аларны бәйрәмдә джинс чалбар белән дә киеп куярга мөмкин. Мәсәлән, үкчәле туфли белән, аннан соң да рәхәтләнеп киеп йөрергә мөмкин. Яисә инде сез бәйрәмчәрәк төсләр телисез икән, менә игътибар итегез әлеге янып тора торган алсу төскә. Пижама стилендәге чалбарлы костюм. Без моны яңа ел төнендә үкчәле туфли белән киеп куйсак, көндәлек тормышта кедалар белән дә киеп йөрергә мөмкинбез. Алабыз, киеп карыйбыз. Эчке киемне хәтерләтә торган менә мондый комбинацияләр, алар хәзер дә бик актуаль, инде 2 ел дәвамында алар актуальлекләрен югалтмыйлар. Һәрвакыт байларча затлы күренәләр. Шуңа күрә менә мондый комбинацияләрнең нинди генә төсен сайласагыз да, сез бик затлы күренәчәксез. Киттек алга таба, менә ялтыравыклар, аларны да әйдәгез әле без күз уңыннан төшереп калдырмыйк. Ялтыравыкның да төрлесе була. Без монда күрәбез трикотаж, ялык-йолык итеп ялтырый һәм моны яңа елдан соң да пиджаклар белән киергә мөмкин. Мәсәлән, мондый күлмәкне карагыз әле. Нинди костюм таптым. Итәге һәм өсте шулай ук бәйрәмгә дә һәм көндәлек тормышка да бара торган вариант. Менә мондый комплектларга да игътибар итегез. Аларны без яңа ел төнендә дә кия алабыз, җәй көне дә кияргә мөмкин моны. Һәм соңыннан хәтта кыш көне менә бу җиңелчә итәкне, җиңелчә тукымадан тегелгән итәкне без хәтта калын свитерлар белән, сапоги белән киеп куйсак та, ул урынлы, матур һәм стильле күренәчәк. Шуңа күрә алабыз, киеп карыйбыз. Мин монда бәйләнгән свитер да алдым әле. Гел яңа елны кайдыр кунакта, нинди рестораннарда гына каршы алырга димәгән бит. Мәсәлән, үз өеңдә, авылда, яисә кайдыр урман эчендәге өйдә каршы алганда свитер минемчә туры киләчәк. Аннан соң рәхәтләнеп киеп йөреп булачак. Һәм әгәр дә сез үз өегездә каршы алырга җыенасыз икән яңа елны, карагыз нинди вариантлар монда. Топ һәм шортиклар. Бәйләнгән трикотаж җылы шортиклар һәм свитер. Алабыз. Ә монда бар менә яңа ел принты төшерелгән, чыршылар төшерелгән шортиклар да. Карагыз тагын нинди бәйрәмчә вариантка юлыктым. Ул көмеш су төстә ялтырап тора, шулай ук бәйрәм төсмере өсти. Итәге дә бар. Һәм гомумән менә мондый свитерларны аерым да кияргә була. Джинс чалбарлар белән көндәлек тормышта рәхәтләнеп киеп йөрергә мөмкин. Ә әлеге итәкне шулай ук костюм иттереп түгел, мәсәлән, блузкалар белән яисә аерым алганда менә мондый майкалар белән хәтта җәй көне киеп куеп та булачак. Ну, майканы әлегә алмый торабыз, чөнки кыш. Ә монда инде киемнәр шактый булды. Әйдәгез, барысын да киеп күрсәтәм. Киттек. Serving a piece, working we serving the streets. About to go ahead, going beast. Bang bang, leave you sleep. Woo! It's go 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 time. Зилә Фәрхетдинова. Тапшыруның иң беренче чыгарылышларыннан башлап героиняларны матурлый. Зилә 12 яшеннән бирле чәч кисүче җитез, үткен белгеч. Ул кечкенәдән бөтен кешегә прическалар ясаган. Чәчләрен кискән, буяган, 18 яше тулуга тулысынча матурлык индустриясенә эшкә чумган. Мин тапшыруында ул инде 3нче сезон, ягъни 3 ел хезмәт куя. Зилә экспериментлар ярата. Чәч озынлыгын шәлләп, икеләнеп торучы чәч һәвәсләр рәтеннән түгел ул. Бу сезон без көз көне яңа сезон төшерә башладык. Бөтенләй икенче төрле булды. Ул ниндидер җайлы, тиз үтеп китә торган, шундый рәхәт булып тоелды. Менә минем иң яраткан героиняларым ул креслога килеп утыру белән теләсә нәрсә эшләгез дип әйткән героинялар. О, мин дә яратам андыйларны. Һәм инде мин аларга менә тия башлагач, гомумән әйткәндә, чәч һәвәсләр, алар кеше башы белән эшләгәндә, кеше башына тию белән кешенең нәрсә теләгәнен аңлап алалар. Кеше үзе дә белми нәрсә кирәк икән. Ә без инде менә аларның башларына шулай тию белән тоеп алабыз, әйе, шундый импульслар килә. Менә болай кирәк, тегеләй кирәк. Күзне йомабыз да, күзгә каршында образ күз алдына килә. Шуңа күрә чәч һәвәсләргә ышанырга кирәк. Бу гомумән алганда без хәзер теге чәч һәвәс индустриясе хакында сөйләшәбез. Ләкин исегезгә төшерәм, безнең тапшыруга килгәндә сез бер нәрсә өчен дә түләмисез. Мин тапшыруында барысы да тулысынча бушлай. Бу сүзне инде син, Гөлназ, ничә тапкыр әйтәсең? Тапшыру башыннан бирле шушы хакта әйтәсең, бушлай дип. Әле һаманга кадәр ничә сум тора дип сорыйлар. Чөнки кеше, юк, чөнки кеше ышанмый, кеше ышанмый. Ничек инде бушка чәчне ясыйлар, ничек инде бушка анда матурлык салонына алып бара алалар дип. Ә без чынлап та һәрбер тапшыруыбызны Казанның иң затлы, иң яхшы матурлык салоннарында төшерәбез. Мин командасының төп 2 белгече кызганычка каршы төрле сәбәпләр аркасында тапшыруның яңа ел чыгарылышында төшә алмый калды. Ул тапшыруның кием стилисты Лениза Черскова. Лениза Миланда стажировкалар узган. Дөнья модасы белән даими рәвештә кызыксынып баручы стилист. Аның һәр нәрсәгә үз карашы, үз стиле. Тапшыруда ул барлыкка китергән образлар һәрвакыт игътибар үзәгенә эләгә. Альбина Хасянова мин тапшыруының визажисты шулай ук бүген тапшыруга килә алмый калды. Альбина 2018 елдан бирле визажист булып эшли. Ә бу сезоннан, сентябрьдән ул мин тапшыруына килеп керде. Һәм инде 4 ай эчендә тапшыру кысаларында уннан артык героиняның үзгәрешенә үз өлешен кертте. Безнең мин тапшыруында нинди генә кешеләр белән очрашмыйбыз һәм нинди генә яңа үзгәрешләр бүләк итмибез. Минем дә истә калган, әлбәттә, истә калган героинялар бар һәм соңгылардан Пермьнән килгән Венера апаны да искә төшереп китәсем килә. Миңа аның ниндидер бер реакциясе бик тә кызык булган шикелле тоелды, чөнки кызык кына да түгел, ул миңа исбатлап күрсәтте. Кеше яңа киемнән, яңа образда ничек иттереп үзен яңача хис иткәнен һәм ничек иттереп аның күңел халәтенә тышкы образы туры килгәнен. Шуны мин үз-үземә беренчедән үземә исбатладым, икенчедән инде Венера апаның реакциясе әлбәттә бөтен кешегә дә шундый ачыктан-ачык булып күренде. Ул үзен статуслырак иттереп тота башлады. Чөнки аның үзенең статусы да, яше дә, яшәү рәвеше дә, барысы да шул киемнәргә туры килә иде. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә, яңа елда һәр кеше беренчедән үзен табырга тырышсын иде. Без үзебезне тапкан очракта, үзебезнең күңел халәтебезне беренче чиратта дөрес иттереп күрсәтә белгәндә генә тышкы киемебез дә үзгәрәчәк. Безнең тапшыруыбыз инде узган сезонда да шундый күренеш бар иде. Бу сезонда да ул безнең гадәткә кереп бара. Героиняларыбыз, безгә килгән кунакларыбыз әлбәттә инде күчтәнәчсез килми. Менә соңгы тапшыруда безгә Лилия ханым килгән иде. Ул үзе гөбәдия пешереп алып килгән иде. Минем иң яраткан ризыгым ул. Бик күңелле булды. Лилия ханым турында шуны әйтәсе килә. Ул шундый романтик кеше, ул шундый теге хисле, ул менә бер караганда ничектер теге үз дөньясында очып йөридер кебек. Кызыклы. Менә аның белән эшләве бик җиңел булды. Ул бернинди таләпләр дә куймады. Ул бөтен үзгәрешләргә әзер иде. Һәм без аны чын дәрәҗәсендә матур иттереп, лаеклы итеп үзгәрттек дип уйлыйм. Лилия ханым минем рухыма, минем менә шушы эчке халәтемә туры килгән кеше. Ул, әлбәттә, сердәшче була алыр иде, әйме? Шундый җиңел. Андый кешеләр белән эшләве, ниндидер иҗат башкарып чыгуы, алар белән иҗат итүе бик җайлы, җиңел. Һәм дә инде тагын бер бик кызыклы, мулаем һәм шундый яшәү дәрте кайнап торган героиняларның берсе ул Эльвира иде. Ул килеп кергәч, менә бөтен салон ниндидер икенче төрле энергетика белән тулды. Ул шуның кадәр җайлы иде. Аңа нәрсә генә әйтмә, ул бары бергә дә бөтен киңәшләрне үзенә губка сыман җыеп барды. Чынлап та тыңлады. Шундый матур итеп барыбыз да безнең белән сөйләште. Ул шуның кадәр шат иде безне һәрберебезне күрүгә, һәм ул бары бергә дә риза иде. Менә андый героинялар, алар инде килгәч, андый героинялар килгәндә, аларның сүзләре теләсә нәрсә эшләгез дигән, күңелгә май булып ята, шундый рәхәт булып китә, һәм инде бу вакытта фантазия шуның кадәр дөрләп эшли башлый, шуның эшлисе килә. Ул кешене матурлыйсы килә, һәм инде чыннан да бу вакытта, минемчә, русчалап әйткәндә, шедеврлар барлыкка килә. Һәр кешегә мин матурлык телим, һәр кешегә күңел тынычлыгы телим, һәр кешегә дөньяга ниндидер ышаныч, үз-үзеңә ышаныч теләп калыр идем. Яңа ел белән сезне, дуслар! Тормыш юлларында шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, куанычлы мизгелләр күп булсын. Яңа ел котлы булсын, дөньялар тыныч булсын. Бик тиздән тылсымлы яңа ел төне җитәчәк. Һәм мин чыннан да бу елның сезнең өчен иң бәхетле, иң көтелгән һәм вакыйгаларга иң бай ел булуын телим. Һәм шуны онытмагыз, язмышны үзгәртү, әйләнә тирәңне үзгәртү нәкъ менә үзең үзгәрүдән башлана. Бәйрәм белән сезне! Әгәр дә сез үз тирәгездә матурлыкны күрә белмисез икән, әйме? Бүгеннән менә шушы яңа елдан матурлыкны күрә башласагыз иде. Менә сезгә шундый теләкләр. Әгәр дә инде сезне әти-әнигез кечкенәдән шушы матурлыкны күрергә тәрбияләмәгән булса, бүген инде бөтен мөмкинлекләр дә бар. Интернет челтәре аша да, яки инде башка анда психологлар, яки дин буенча да без матурлыкка өйрәнә алабыз. Матур яшәгез, матурлыкны күрегез, барысы да үзебездән тора. Бөтен дөньяның матурлыгы ул сезнең эшегездән башлана. Һәм иң беренче чиратта күңел матурлыгыннан башлап, үзегезнең тышкы кыяфәтегезгә күчсәгез, һәм инде бөтен дөньяны сез шулай әкрен-әкрен генә матурлый бара аласыз. Сезнең гаиләгез дә матур булачак, гаиләгез һәм якыннарыгыз белән мөнәсәбәтләрегез дә матур булачак. Һәм инде киләсе яңа елда барысы да сез теләгәнчә булсын, сезнең бар хыялларыгыз да чынга ашсын. Менә шулай елмаеп һәм көлеп, мин тапшыруының яңа 3-нче сезонына нәтиҗәләр ясап алга атлыйбыз. Мин Гөлназ Сәфәрова һәр кайсыгызны да киләчәк 2022 ел белән котлыйм. Иң мөһиме сәламәтлек телим һәм күңел тынычлыгы. Ә калганын үзгәртеп була. Борчылмагыз. Мин тапшыруына рәхим итегез. Исән сау булыгыз. 2022 елда күрешербез, Алла бирсә. Яңа ел белән! Бәхетле булыгыз! Исәнлек, саулык телибез. Мин тапшыруын карагыз. Матур булыгыз!